Ә хәзер сезнең каршыгызда бетәр бетмәс авылның бетәр бетмәс мәктәбендә 2 сентябрьдә беренче сыйныфта дәрес. Кыек шәүлә. Алтын ачкыч, якты хыяллар артыннан менәргә мәрмәр баскыч. Туган телем, татар телем, тормышка алтын ачкыч. Якты хыяллар артыннан менәргә мәрмәр баскыч. Әти кичә районнан 20 меңгә алып кайтты. А, ачыла да кая? ябыла. Күрсәт Тимә әле. кулың белән. Тимә кулың белән. Менә миңа әти алып кайтты Казаннан, наркоманнардан 500-гә. Менә утыда яна, күреп тора. Туктагыз әле, самый блатной мин монда, минем әти председатель. Менә колхоздан урлаган акчага алып кайтты. Пропущенный. Ачыла да ябыла. Ә минеке Идел. Синеке тәмәке бит. Синеке бит ачылмый да, Түгел. ябылмый да. И Ачыла да ябыла да. Минеке телефон. Минеке дә телефон. Тәмәке телефон. Матуррак. Җылый, җылый, җылый. Исәнмесез, балалар! Нишләп Алияне җылаттыгыз? Үзе җылый, абый, үзе җылый. Әйдә утырышыгыз. Абый тартып җибәрегез. Нинди тәмәке белән йөри ул мәктәпкә? Син урамда түгел бит, кибет каршында түгел. Утырыштыгыз. Дүртегез дә килдегезме? Ай, ручка дәфтәрләрегезне чыгарып куегыз аны матур иттереп. Алып килмәдек. Ничек инде ручка? Телефонга гына яздырабыз, абый, сөйләгәнегезне. Ручка дәфтәрегез гел юкмыни? Юк, абый, менә диктофонга гына яздырып утырам әйткәнегезне. Ә мин Bluetooth аша күчерәм. Шуңа язып буламы? Була. Абый, сөйләшеп тә була әле, абый. Алла, без дураклар гомер буе ручка белән дәфтәргә язып укыдык. Ну, Ай, надан булганбыз икән. че? Алла, ну ярар, үзегез беләсездер инде. Менә Даниярга рәхмәт әйтегез. Дүртенче тапкыр беренче класста калды, Аллага шөкер. А, Молодец. молодец Данияр. Данияр утырып калмаган булса мәктәпне җабалар ие. Менә сез наданнар 15 чакрым җәяү йөреп укыячагыгыз. Белдегезме? Рәхмәт, Данияр. Мине дә эшли иттең. Абый тагын бер ел утырам әле калса. Рәхмәт. Тагын беренче класста утырасың, җәме? 15 чакрым ничек торыйм? Аяклар сызлый, җөрәк авырта, бавыр эштән чыккан. Әйе, инде сезне укыта укыта бит инде сәламәтлекләр бетте. Ярар, балалар. Инде яңа уку елында кичә без 1 сентябрьдә сезнең белән алифба өйрәнә башладык, шулай бит? Алифба, алифбада бер казыма борныңны. Син бит укытучы баласы. Матур итеп киенеп килгәнең күзлекләр киеп, башың эшләмей. Матур гына утырыгыз. Алиф кашынмыйча гына, Данияр, матур гына утыр, җан, бик акыллы бит син. Галстуклар такканың, менә матур иттереп киенеп килгәнең. Әйе, тагын бер 4 ел утырырсың әле беренче класста, Алла бирсә. Мин дә эшле булырым. Алифбада беренче хәреф нинди булды әле? Беттем дигез бер юлы кычкыр. Абый. Ау. Былтыргы ама инде ул. Былтыргы Данияр, былтыргы, утыр. Утыр, утыр, утыр. А хәрефе, молодцы, бишле барыгызга да. Бишле. Мин сезгә, өегезгә кайткач, әти-әниләрегездән, әби-бабаларыгыздан шул алифба хәрефләренә сүзләр өйрәнеп килегез дидем. Шулай бит? Җәң, А хәрефенә нинди сүзләр өйрәндегез? Так, безнең менә иң чибәр бердәнбер кызыбыз Алия бит инде. Әтисе кибет тота, шулай бит, кибетен ачтымы әле әтиең? Ачты. Ярар. Безне чакырды. Әллә нинди чистай малае кайткан ди. Кычкырып әйтмә, Чистополисский зори 56 тәңкәлек. Иң очсыз аракы, мин шуны гына эчәм бит. Ярар, кайтканда керермен. Йөрәк тә капшап торадыр, ие. Әйдә, Алия. Бантикларың да Әтидән махсус өйрәндем, сезгә ошар диде. Бантикларың да бик матур, Алия. Әйе. Ага, молодец. Әйдә, матур сүзләр әйт, әдәби матур сүзләр. Шуннан соң инде мин сиңа бишле куям да, әтиең җанына кибеткә дә кереп чыгарбыз бергәләп. Әйдә. Алкаш. Аракы. Ачы бал. Утыр, Алия, икеле. Ничек инде ул алкаш? Мин сиңа әдәби сүзләр өйрәнеп кил дидем бит, матур сүзләр. Син атаңның кибет сүзләрен өйрәнеп килгәнең. Үзегез әтидән өйрәнергә куштыгыз. Соң атаңнан өйрәнергә дип гәҗит сүзләре, китап сүзләре кирәк. Менә А хәрефенә менә алма бар, шулай бит. Акча матурмы? Вот, акч. Агыйдел. Менә бишле, бишле, молодец, Агыйдел. Менә Алия, Алия матурмы? Матур. Менә матур, А хәрефенә матур исем, матур сүз. Менә шундый матур сүзләр кирәк, балалар. Хәзер теге урам сүзләрен онытасыз мәктәпкә кергәч. Хәзер гел әдәби сүзләр генә, китап сүзләре генә сөйлибез. Аһ, Данир безнең име председатель малае. Аһ, атаңны да уздырырсың син. Карале киенеп килгән. Молодец, 7 яшьлек димәссең. Әйдәле, Данир, бер матур әдәби сүз. Әти өйрәтте абый. Давай. Анаңны! Утыр! Ятсыз! Бирем мин сиңа анаңны! Колагыңнан борып директорга алып керермен. Соң абый, үзегез бит теге көнне мәктәп коридорында абынып егылгач, анаңны! Утыр! Анда анаңны гына түгел, әллә кемнәрне искә төшердең. Кайсыгыз куйды сулы чиләкне коридор уртасына? Мин бердән-бер чалбарны пычраттым. Син атаң булма. Ана атаң нәрәттә бөтен авыл халкының анасын исенә төшерә. Менә тагын бер әйтәсең икән сүгенү сүземе? Директорга алып керәм, кудырам мәктәптән. Ятсыз. Әйдә, Данияр, әйт. Мондый сүз әйтсәң икеле. Акыл. Менә җүләр булса да акыллы сүз әйтә. Ә сез име аракы, анаңны, нинди сүзләр? Матур сүз, әдәби сүзләр кирәк. Алла. Алла җөрәккә бәрде бу анаңны. Алла. Сез Абый, абый, тартып җибәрегез. Утыр дим, ә? Уф, Алла. Мәктәпкә килгәч, матур сүзләр генә сөйләшәбез. Килештекме? Менә, менә укытучы малае, әтисе укытучы, әнисе укытучы. Кара әле Рифат ничек матур киенеп килгән, күзлекләр киеп, менә бит 7 яшьтә генә булса да, 5 размерлы күзлек киеп йөри. Менә бит. Күз күрми абый. Күз күрми, күп укыганнан инде ул. Әйдә бер матур әдәби сүз әйтеп, менә шаккатыр әле шушыларның өчесендә. Барыгызга да икеле, пока. Абый әйтимме? Давай. Аборт. Нәрсә? Аборт? Каян ишеттең син бу сүзне? Ана, минем әни әйтте, күрше Сания апага, синең 28 тапкыр аборт ясаткан кызыңны кем кияүгә алсын инде, диде. Утыр, утыр! Утыр, ятсыз икеле! Икеле, анаң сүзен сөйләп йөрмә монда, гайбәтче! Ник җылыйсың, Данир? Сочувствую! Сочувствую һәм сезгә! Ятсызлар! Нәрсә? Нигә әрлисез аларны? Мин дә беләм бит ул абортны. Җиде яшеңнәнме? Әйе. Каян беләсең инде син аны җиде яшьтә? Ә минем абый исерек кайта да әти гел анарга әйтте. Әйттем әниеңә аборт кына яса, тик аборт калдык әйтә. Утыр, утыр. Өчегезгә дә икеле, бер җүләр Данияргә генә бишле. А хәрефеннән бер җүнле сүз әйтмәдегез. Ярты дәрес бетте инде. Алла, син тагы әниең сүзен сөйләп йөрсәң, Кудыртам мәктәптән. Гайбәтче нәрсәләр, бөтен нәселегез белән гайбәтче. Кара әле кемнең кызы дип фәлән иткәнгә ди, ятсыз. Ярар, А хәрефе бетте шуның белән. Адан соң нинди хәреф килә? Б хәрефе, абый, Б хәрефе. Молодцы, бегә нинди хәрефләр өйрәндек, сүзләр өйрәндегез? Абый әйтим әле, үзем әйтәм. Абый әйтим әле. Тагы абортмы? Юк, аборт түгел. Әшәке сүз әйтәсең икән, име? Иманыңны алып кудырттырам мәктәптән. Юк, абый менә әти әйтте, теге күрше Соня апаның кызы теге Зәйтүнә барып тә теге сезнең белән дә йөрде. Аның минем белән йөрүе кемгә кирәк, ә? Ну? Нигә син һаман шуны чәйнисең? Ну, вәт шуны минем әти ата белән. Утыр! Ятсыз! Менә колагыңнан асып куям мин сине. Менә тагын бер әшәке сүз әйтсәң, Линейка апкырып кыйныйм. Ятсыз! Атаң әйтер, мин сиңа Зәйтүнә белән йөргәнне нәкъ тагын бер кешегә әйтсәң име, минем хатын белсә үтерә. Ятсызлар, җыен әшәке сүз авызыгызда. Әйт, Данияр, әйдә шушылар оялт булсын өчесенә дә. Тыкма борының авызыңа, борыныңа. Утыр, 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 утыр. Борын әйбәт сүз, утыр. Бишле. Ух, Алла, ух, сөртмә инде. Эй, Алла. Кемнәр булырсыз сез, ә, укып бетергәч, ә, үскәч? Капма үзеңә! Утыр! Утыр! Оф! Оф, Данияр, бер үк бетләреңне таратма инде. Беләбез бетле икәнеңне. Сезнең бит мунча, мунчагыз юк, гомер буе мунча кергәнең юк бит синең, ә? Ай, Алла, бөтен мәктәпкә бет таратачак икән хәзер бу. Нәрсә, Алия? Матур сүз әйтәм, Б хәрефенә. Давай, әйбәт сүзләр. Ник чеметәсең аны, һа? Ник чеметәсең? Кызыктыра абый. Нәрсә бөтен кызыккан нәрсәне тотып карарга дигәнмени? Минем әтием әйтә, улым, ул гореф-гадәтләребезнең берсе кызыктыра икән, тотып кара, ди. Менә тотарым мин сиңа. Менә атаң да бөтен авыл хатыннарын тота торгач, күпме энекәшләрең үсә. Һы, бөтен авылда синең энекәшләр. Сәлам, брат! Брат, тагын бер чеметсәң, Алия, ниме? Директорга алып керәм. Ярар, Алия, ярар, ярар. Чеметмәс бүтән, тотмас, җәме? Ну, әйдә, әйт матур сүзләреңне. Күрү син аны председатель калдыгы. Әйдә. Бүкен, баран, брачка. Эй, Алия, балакаем, авызыңда бер җүнле сүз дә юк, утыр. Ник бала бәтие матур бит инде. Утыр, утыр, өчле. Өчле. Ай, балалар, ну, б хәрефенә бер җүнле сүз юкмыни бүтән, ә? Бер җүнле сүзегез юк. Неужели сез әдәби китап укымыйсыз, ә? Бедән соң нинди хәреф килә әле? В хәрефе абый. Пап, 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 пап. В-га җүнле сүз юк, бетте. Ничек булмас? Возбудитель! Утыр! Утыр! Так, В-дан соң китте. Г абый. Г. Так, Г, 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 Г-га да җүнле хәреф, җүнле сүз. Голубой! Утыр дим! Оф, атаң сыңары. Г-дан соң нәрсә килә? Д хәрефе абый. Д-га нинди сүзләр? Дурак, дивана, диван, долбай. Утыр! Долбану хәзер менә мин сиңа. Абый, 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 әйтмә, абый, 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 әйтмә, абый. Әйт, Данияр. Дога әйтәм, абый. Әйт. Даниял. Менә молодец, менә, менә, ишле. Хәбриев. Хәбриев кирәк түгел. Галимуллович. Алары кирәк түгел. Утыр, утыр. Молодец, Даниярың өчен бишле. Ай, балалар, Д хәрефенә бит шундый матур сүзләр бар, а. Неужели шул бер китап, бер газет ук? Абый! Тагы берәр гайбәтме? Абый! Нәрсә? Абый! Әйт. Дөм дигән сүз бармы ул? Нәрсә дигән сүз? Дөм дигән сүз бармы ул? Дөм? Әйе, дөм. Нинди дөм тагы? Ана бер көнне әни белән чыгып киләдер, әни әйтә, "Ана, кара, укытучы абыегыз дөм исерек килеш Сәлимәләрдән чыгып бара" диде. Мин исерек килеш Сәлимәләрдән чыгып барадыр имма. Дөм исерегез, абый. Әниең белән күрдеңме? Әни белән күрдек, абый. Кайчанрак булды? Өченче көн, абый. Укытучылар көнне. Укытучылар көнне эчелде шул, брат, начтым мин анда. Атнасында өттегез, абый. Шунда Сәлим, менә эчсәм, шунда тарта шул аяк. Бигрәк чибәр нәрсә бит. Кара әле, анаң белән ничек тә килешереп, име? Син берүк бер кешегә сөйләмә, ә? Әгәр дә хатын ишетсә, өйдән куып чыгара, мине бит ат сараенда да кундырмыйлар. Ә, берүк. Әнә Алиянең әтисенең кибетеннән жвачка алып бирермен. Могила, могила абый, бер көнгә ычкындырмыйлар. Сезгә дә инде, сезгә дә, сезгә дә, сезгә дә. Абый, мин дебат кесәнәм, миңа сигарет. Ярар, ярар, ярар. Дөм исерек килеш, ә? Дөм лышма исерек идегез, абый. Ай, Алла. Менә шуннан бирле баш төзәтәсе бар. Алла, берүк әйтмә, яме. Могила, могила. Бишле куярым. Рәхмәт, абый. Ай, Жвачка бишле. Ай, Алла. Ярар, ярар, ярар. Ай, Алла, ишелә шул. Ай, ишелә шул. Эчкәч гел шул Сәлимә янына йөрелә. Ай, балалар, ярар. Авызыгызда җүнле сүз юк, алфавитта да җүнле хәреф юк икән безнең. Ай, Алла. Шул д-дан соң хәреф бетте бит инде. Бетмәде, әле күп дәресләр бар. Хәрефе бар. Е, е, е. Нинди е тагы? Нин- Ябанамать! Утыр! Юк, абый, ну, Ни- абый, үзем сүз белән мин, абый, егы. Елкамы? Юк, елкы түгел, Не? директор әйтте, абый, әйтимме, абый? Ну, директор әйткәч әйт, нинди матур сүз. Директор, менә бер көнне районнан шалтыраткаттылар да директорга. Директор шүләште, шүләште, шүләште дә телефоннан трубканы куйды да, эх, ей! Утыр, ятсыз! Менә бирәм мин сиңа хәзер я, директорны. Директор Ят. әйтте бит, абый, аны. Анаң сыман теләсә кемне тыңлап җөрисең. Менә директор булгач, син дә ега гына түгел, әллә нәрсәләрне әйтерсең. Аның тормышы шундай. Мәктәбең түбәсе тишек булсын да, анда ега гына түгел, әллә нәрсәләр әйтерсең. Алла җөрәккә бәрде бу алфавит. Алла. Абый, тартып җибәрегез. А? Тартып җибәрегез. Кая берне бир әле. Мә, абый. Алла. Атаң кибетен ачты дисеңме? Ачты. Ох, Алла, ярар. Абый. Алфавит шушының белән бетте. Ә, Абый, бүтән, сырпы бармы, абый? кашык-кашык кабызырым. Бүтән алфавитка якын килү юк. Аңладыгызмы? Значит, иртәгә арифметика. Арифметикадан әгәр дә икегә икенең ничә икәнен белмәсәгез, Биш, абый, биш. Дүрт. Ике ике дүрт абый. Дүрт дигән акча юк. Бар, минем әти ясады, дүрт. Кара әле, бәхәсләшмәгез. Өйгә кайткач, әти-әниләрегез белән өйрәнеп кайтасыз. Әйме, хәзер ни, мин китәм. Әй, бүтән дәрес алып барлык хәл калмады. Минем атаң кибет ачты дисең, име? Ох, Алла, ярый әтиеңнең кибете бар. Дәүләт кибетләрен җавап бетерделәр. Атаң молодец, миңа әле ул скидка белән бирәчәк. Ярар, директор сораса, кереп, дәрес уздырды, баш авырта башлады да, кайтып китте дигез, яме? Оф, Алла, үтерәсез сез мине, җыен урам сүзе. Ах, Алла. Ярар, пока, пока, пока. Ай, Алла. Кыек шәүлә эстрада театры!